Урал Батыр Кубайырын башкаручылар хәрәкәте, ягъни 80лек мәктәбен тергедү Башкортстанда 1994 елда башлана. Башлап Бөрьән районының мәгариф бүлеге һәм туган тел укытучылары Кубайыр ятлаган балаларды сәхнәгә сыгара. Мәшһүр эпик камартканы яттан һөйләүче мәктәп укучыларының республика конкурсы 16-нчы мәртәбә үтте. Башкортстан мәгариф министрлыгы оештырган бу ярыш эпос менән бәйле урыннарда узгарыла. 1997 һәм 2001 елларда тәү башлап Бөрьән ягында Урал Батыр һүзләре яңгыраны. Һәм Кубайыр һөйләү осталарын Бөрьән ере 3-нче мәртәбә 16-нчы корыга йыйды. Туган ярына, халкына тирәһү биркән Урал Батырның васыяты кеше дөньяда тик яхшылык белән яшәргә тиеш. Явызга юлдаш булмагыз, кәгәшһез эш кылмагыз. Барыгызга шуны әйтәм. Яхшылык булган атыгыз, кеше булган затыгыз. Яманга юл куймагыз, яхшыдан баш тартмагыз. Буаттар буе телдән телгә тапшырылган Урал Батыр Кубайырының берничә варианты бар. Урал Батыр эпосы геройларының язмышы ла берничә башкорт Кубайырына тармаклана, дәвам ителә. Урал Батыр эпосын тулысынча ятлаган һәм республика конкурсында сыгыш яһаган укучылар гына яшь кубайырчылар исеменә лаек. Эпосты тулысынча ятлаганнарның дөйем ханы 100дән аша. Улар 80лек иҗатын өйрәнүчеләр. Олатайым арбаһына ултыртып, безне балаларды Шүлгән таш мәмериясенә алып барып, уларның легендаларның, эпостарның тарихтарын һөйләп, безне һәр вакыт йөрүтә торгайны. Буны ошо вакыттан минең күңелемдә уелып калган һәм минең өчен ул яшәү законы. Һәр вакытта минең Олатаемның әйткән һүзләре табигатькә карата, өләсәем һәр вакыт һауга карата, шундай улларга карата бездә күңелебезгә шундай туйгылар уятты. Һәм бына мин шуны гомер буена үземнең йөрәгемдә йөрүтәм. Һәм мәгариф бүлегендә эшләй башлагас, мин үземнең алдыма бурыс итеп куеп, һәм анда минең шундый якын ярдәмчем булды, Клара Мөхәммәтовна Байназарова. Ул миңа идеялар әйтә торгайны, ә мин аларны идеяны тормышка ашырмасаң, улар идеялар булып кына кала. Без аның белән һәр вакыт бергә тормышка ашырып, ошо конкурсларны интелле үзебездә үткәреп, фольклор коллективтары оештырып, Мәрьям Галиевна белән берлектә ошай дип эшләп йөри торгас, безнең район конкурсы әйләнеп китте. Шуннан соң республика конкурсына әверелеп китеп, 2 республика конкурсы безнең район базасында үткәрелде. Ләкин финанс кытлыктары һәм башка билдәле һәм билдәһез проблемалар аркасында бу конкурс ил гидеп сыгып китте. Уралтау буенда борындан яшәгән башкорт халкы Кубайыр, иртәк, эпостарга бай. Буаттар буе Кубайыр итеп көйләнгән, әкият һәм телдән телгә тапшырылган Урал Батыр Кубайырының да берничә варианты таралган. 100 ел элек уның 4500 юллык шигъри вариантын Башкортстанның халык сәсәне Мөхәммәтша Бурангулов Баймак ягында Габид сәсән менән Хәмид сәсәндән язып ала. Урал Батыр эпосын беренче тапкыр безнең районда
Байназарова Клара өйрәнә башланы. Клара Байназарованың роле бик зур булды. Ул үзе бик укымышлы, зауыклы ине, әдәбиятты яратты, тәрән итеп тарихты өйрәнде һәм киләсәк буыннарга Урал батыр эпосын җиткерү һәрбер бала ятларга, белергә тиеш дип барды. Укытучыларны йыйып, Шүлгән мәмериясе эргәһендә, Йылкы сыккан күл эргәһендә укытучылар белән бергәләп ошо күлдән тарихын өйрәндек. Байназарова Клара менән Эльмира Фәхретдиновна, без башкорт теле укытучылары бергәләп Урал батыр эпосын тәүдә өйрәнеп сыктык. Һәм Бапсакбей курганында барып, ошонда уны кәртәләү, унда такта таш кую турасында һөйләштек. Был мәңгелек эпос укучылар тарафынан ятланыр, иҗат ителер, галимдар тарафынан өйрәнелер һәм безнең Бөрьян районында үткән бүгенге матур сара кеше күңелендә, халык, укучылар күңелендә зур истәлек булып калыр дип уйлыйм. Сутлап юңган агастай, балтыр ите хулыган, бире уңалган агастай, елек башы сурайган. Урал батыр эпосын башкарусы балаларның сәсәндәрсә һөйләү осталыгы, Кобаерның эске моңын тыңлаусыга җиткерүе, һәр персонажның асылын кылыкырлауы югары баһалана. Асланы болланы капланы, аюы тагы бүтәне, уллары бездән кәммене. 4-5 ел рәттән әзерләнеп бәйгегә сыккан кобаерчылар бар. Улар мәктәпте тамамлагач та башкорт халык иҗадын өйрәнүчеләр һәм таратучылар булып кала. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ти. Тора бара ул икәү, ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булган Аллаһы, Урал булган кешеһе. Бүтән кеше күрмәенсә, тик яшәгән дүртеһе. Бара тора шул ердә юла булып киткән. Йырткыс йәннек тотты ниһә, йәннек иркәк булды ниһә. Ирле бисәле икәүһе йөрәгенә хайлаган. Йырткыс йәннек тотһа, йәннек ургасы булһа, ирле бисә икәүһе башын сәйнәп ашаган. Ил күрергә сыктым мин, ер кошынан түгелмен. Яшәп килгән илем бар. Илһез етем түгелмен. Өсө йөткән көсүгә һис сунарлык кылмаһа. Әсәнән туган берәү дә был дөньяла үлмәһә. Ер уттары, агастар заңына буйһонмаһа. Ялбырлап япрактары елберләп торган агас булгандыр. Бал корттары, коштары, алмаш тилмәш кунгандыр. Атам һүҙен тотамын, мин ҡанысмәй үҙәмен. Егет булып үҙмәйсең, төп йоланы белмәйсең. Һөлөк ҡурған ҡанды мин, ҡабырсаҡтан эсмәмен. Зур тауыңдың ҡуйына илгә затлы булырҙай, кешегә татлы булырҙай, йәндәй һанап йөрөрҙәй. Тағы ла затлы булырһың. Юғалмаҫ алтын булырҙай, кешегә данлы һаналып, донъяла батыр булырһың. Урал батырҙы белгән бала, ул милләтенең бер ышаныслы киләсәге, үҙенең башҡорт икәнен ул бер ерҙә лә юғалтмаҫ дип уйлайым. Сөнки ул ошо тиклем эпостағы үҙе лә белмәйенсә һеңдерә. Шуға күрә ул ныҡ ҙур рухи байлыҡ алған, бәлки аңлап та етмәйҙер әле. Әммә ул киләсәктә аңлаясаҡ дип уйлайым. Ай киткән, йыл киткән, күк ярға тауҙар үткән. Бөрьян тау ҡаяларына уралып аҡҡан Ағиҙел буйында Урал батыр эпосы 3 көн буйы яңғыраны. Донъя ул бер баг икән. Йән эйәһе шул баҡта донъя быуынын һанаған, ҡайһы быуын аҡлаған, ҡайһы быуын таплаган. Төрлө төҫкә биҙәгән, бар үҫемлек гел икән. Беҙ үлем тип һанаған, яуыз ул тип ҡараған, баҡтың туҙған үҫмерен, йәки көнө тулғанын, сүпләп баҡты бушатҡан, унан донъя ташлатҡан.
бетмәй торган йола икән. Ен шишмәнән эсмәгез, мәңге калам тимәгез. Дөньяла мәңге калыр эш. Ул да булһа яхшылык, күккә лә осыр яхшылык, утка ла янмас яхшылык, һыуга ла батмас яхшылык. Үзенә лә, кешегә мәңге яшәр аш булыр. Һәр бер сыгыштарын дәртләнеп, матур итеп, ихлас күңелдән карап ултырдым. Һәр береһе өчен авырып дип әйтергә була инде. Бик матур сыгыш яһамлар. Егеттәр, алдагы киләсәктә һезгә тик уңышлар гына теләп калам килә. Артабанда һезгә ак юл, шулай матур сыгыштарыгыз дәвам иткән. Иң оста кобаерсы Салават районының Әлкә мәктәбе укучысы Илнар Зарипов булды. Уга гран-при бүләге тапшырылды. Тау, урмандар яшәрһен, мәңге үлмәс төс алһын, кошы хайрап мактаһын, халкы йырлап данлаһын, аранан каскан дошмандар барыһы күреп хокланһын, ил һөяргә ир булып, ер һөяргә баг булып, дошман күҙен кыздырган, балкып торган ер булһын. Эйе, майдандардан төрлөһө була. Был майдан ысын мәгънәһендә ярыш майданы. Был майдан көс һынашыу, дәрт һынашыу, дарман һынашыу, талант һынашыу һәм әлбиттә, менә әле генә 20-нче гимназия укучысы Хәсәнов әйтмешләй, әле киләчәккә тагы бер байкау яһау өчен бер старт урыны булып тора. Бөйек кобаер менән рухланган, үзара дуслашкан, бер-береһен Урал батырсылары дип дурлаган укучы яшьтәр тагы ла илһамланып, туган ере, иле, халкына терәһү биркән Урал батыр васыятына тогры булып, дөньяла тик яхшылык менән яшәргә аманат алып таралышты. Яшәһен безнең бәйге, башкорт халкы яшәһен, балалары күп булһын, безгә асрашыу язһын. Амин, шулай булһын.